Яшернең башына җитте. Урам себерүче аена 25 көн эшли. Урам себерүче аена 25 көн эшли. Әгәр эшенең 45 минуты 30 сумнан түләнсә, урам себерүченең айлык хезмәт хакы күпме була? Урам себерүче аена 25 көн эшли. Әгәр эшенең 45 минуты 30 сумнан түләнсә, урам себерүченең айлык хезмәт хакы күпме була? Яшабый! Яшабый! Урам себергән өчен күпме түлиләр ул? Күпме түлиләр урам себергән өчен? Ха? Ха? Tabii ki anlamadım. Yaşarlık anlamadım. Anlamadım. Күпме түлиләр? 6000. 6000. Болай булгач, мин мәктәпкә барып укып та йөрмим. Монда барыбер мине хәерче дип үртиләр. Менә эшләсәм, акчам булачак. Яша абый, бүгеннән мин синең ярдәмчең булам. Кая әле синең себеркеләрең? Һә, бүгеннән мин синең ярдәмчең. Эшкә керәм, Яш абый! Яш абый! 15 яшь. Мәгънә генә юк һаман. Яш абый, китәләр. Нәрсә? Кирәкме? Кирәкме миңа кеше акчасы? Требуется уборщица. Сән, сән, сән. Яша, кил монда, кил, кил монда, кил. Көнбагыш синең әле син үзеңне. Симезләр, яхшылар, эреләр. Яша абый. Менә. Мәле. Үзем кыздырдым. Яша Менә. абый, кирәкми. Менә. Мәле. Мәле, менә. Мәле. Беренче алучы ир кеше булса, сату яхшы булар иде. Менә, кулларың җиңел булсын. Әйдә алайса, миңа да берле бир инде хәзер. Менә, әйтеп кенә бетердем. Әйтеп кенә бетердем. Кулларың җиңел икән, балакай. Ярар, әйе, менә. Хәзер менә эреләр, яхшылар. Без бит хәзер шушы көнбагыш сатып гомер итәбез. Әйе, хәзер бит безне эшкә алмыйлар, балакаем. Көнбагыш салып, сатып тамак туйдырабыз. Сокларыбызны сыкканчы эшләттеләр, эшләттеләр дә менә хәзер кирәгебез калмады. Әйе, заводын әйттерим. Мин пенсиягә чыкканчы гына түзмәде бит шунда. Әйе, менә бит сиңа заманалар. Бөтен халык урамда калды. Әйе, менә нишләтәсең? Әйе, заманалар, заманалар бит, әйе, менә нәрсә. Ярар, менә нәрсә булмый. Амала! Минем яраткан күршем килеп чыкты бит янымда. Кая? Эшкә киттеңмени? Әйе, әйе. О, күрше, кая? Миңа да бер шәпер закускага бер жарты стакан сал әле, әйдә. Әйдә, бирәм, бирәм. Рәхәтрәк кылан, күрше, әйдә. Әйдә. Сал. Менә. Ай, рәхмәт. Акчасын берәр атнадан зарплата алгач, Әйдә, ярар. может бирермен. Ярар инде. Яме, күрше. Әй, Тавышланмыйм. Тавышланмыйм. Яратам да инде мин сине күрше. Бизнес бик. Әйтмә син! Авыр сүз әйтмә син! Күрше, йөрәк бит болай да жаралы. Әйдә, жара булды. До свидания. До свидания. Әйдә, пока. До свидания, тавышланма. Шагар булды. До свидания. Давай, пока. Пока, пока, пока. Шаулап җырлыйсың. О, сән брат, кая бер тәмәке бирер. Йөрәк җанганчы тәмәке җансын ичмәсә. Ачкыч. Саумы, әти? Саумы, кызым? Ачкыч бир әле, әти, сине хороший, на. Әле, кызым. Рәхмәт, әти. Исән бул, кызым. Сиңа әйт. Әй, син мине әле Алла бәндәсе. Кеше дип тора. Әй, яше! Бу дөньяда синнән дә әйбәт кеше юк инде. Син бит, брат, хайван кебек. Тыңлыйсың, колагыңа урыйсың, но малай үзең ләм-мим. Ләм-мим. Шуның өчен мин сине яше бүген әйбәтләп бер сыйларга әзер. Кил, закуска да бар, күрше калдырды. Шул хөрмәткә диеп, кая киткән соң әле? Шунда гына. Шунда гына. Яше. Монда! Таптым! Онытып калдырган дип тора. Шул хөрмәткә мин сине сыйлыйм, яше. Кил әле, әйдә, кил. Кил. Юкмыни? Әле юк булсын. Миңа күбрәк эләгер. Кайткач та әзрәк кала. Нәрсә дип эчәләрдер шуны, әйме? Яшә! Нишләп әле син һаман бу вакытка хәтле монда йөрисең соң, ә? Әллә мин әйтәм, берәр абыстайны эләктердеңме, ә? Алар монда бүре! Менә ирләрен теге дөньяга олактырдылар да. Хәзер менә свежий мужик эзлиләр. Минем шикелле. Мин дә эләктерә инде чукынчык. Эзбир малай менә җыланнар патшасы диярсең, билләһи газим. Яшә. Яшә. Ишек алдында йөримен, карлар яуса йөримен шул. Карлар яуса йөримен. Яшә. Шәп алды бу. Кара әле. Вот малай кемгә рәхәт. Кар яуса эш бар, яумаса юк. Озаклады быел кыш. Яше торып булмый бит әле монда. Ишек алдында. Стоять! Син кая бу вакытта? А ну марш! Марш өйгә, сиңа әйтәм, кыз! Мин эшкә урнашырга барам. Мине тикшергәнче, Гөлнараңны бел. теләсә кайда сөйрәлеп йөри. Стоять! Син әле миңа атаңа акыл өйрәтеп торган буласыңмы? Аны марш! Марш өйгә! Тиз бул! Ят! Урасың әле! Миңа акыл өйрәтеп торган була тагын! Менә шулай! Сорамыйча, белмичә, чыгып китеп бара бит әле ул яше! Кемнән диген? Миннән! Ят! Нәрсә? Нишләткәнче буласың? Бер нишләтәмсең? Бүгеннән мин үз тамагымны үзем туйдырам әле син! Нәрсә мин? Син бөтен авырлыктан эчеп кенә котылмакчы буласың! Өйгә кайтып керәсеңме? Чтобы так! Аңладыңмы? Кайтма монда. Кайтма монда. Ә кайда соң минем өем? Ә синең өең кайда? Юк бит ул, юк! Син бит Гөлнараңның күзенә карап калтырап яшисең, мине яклап! Син бит мине яклап бер сүз әйтә алмыйсың. Ә син, әти, имеш. Җылыттым да инде. Эх, брат. Лучше телем дә, хатыным да булмасын икән инде ул. Әтәч кош түгел, хатын кыз кеше түгел дигәндәй. Яшы. Әйдә әле, брат, икәү бергә кочаклашып бер җырлыйк әле. Яшы. Эй, җырлый алмыйсың бит әле син, Алла бәндәсе. Ярар! Синең өчен үзем җырлыйм. Специально яшы синең өчен урысча җырлыйм. Барып чыксын. Не говори миңа тяжелые слова, не говори. Сердце ведь не так болит. Песняны шаулатып спить надо. Все еще впереди, впереди. Не говори, я же миңа. Җиттеме сиңа, юкмы? Улап утырасың бүре кебек. Җырлыйсың килсә, бар урманга барып акыр. Бөтен кешеләр яшел кебек чукрак түгел бит. Хәзер полиция чакыра. Кергәч кәттә өйгә чыгарсың. Не говори. Бар! Чакыр! Куркытты! Полиция чакырам. Чакырырга да мөмкин. Булмаса керим инде мин яш. Теге чакырса, бирүгә әйбәт булмас. Бөтен җирдә хатыннар законы. Әйтәме, не говори, миңа тяжелое слово. Бәндәс! Не говори. Инде төн улыйсың, көн улыйсың бит инде. Тынычлык бир инде. Йоклап та булмый, ашап та булмый, эчеп тә булмый. Әйдәгез, сөйлим әле сиңа. Юк. Закуска сиңа генә бар. Ашыктырма. Ашыктырма. Әйдә, Әйберне әйдә, давай, давай, эштә кермик. Әйдә. Әйдә, көтәм, давай. Ашыктырма. Давай. Менә яртысын сиңа бирергә мин риза. Юк, юк, давай, әйдә. Бер җыртымын. Әйдә, әйдә. Юк. Хәзер чакырам. Не говори! Әйдә. Тяжелое слово. Не говори! Ой. Яша. Нишләп анда уенып басып торасың, ну? Ауга менгән. Тиле. Күрми дә калдым, мин эштә идем. Ой, миннән сорап та тормады менә, китте дә барды. Җиләк кебек чагым иде яше. Ир рәхәте күрергә дә өлгерми калдым. Яше, бәлки миңа йортка керерсең, ә? Ә? Бу эт оясында яшәгәнче, чиста постель, ә? Ник дәшмисең, ә? Сиңа да сөйлим бит, эй, Яша! Кара әле, Яша. Син нишләп бу, бу тирәдә еш чуаласың ул? Әллә берәрсенә күзең төштеме? Яша. Айсылуга күзең төште, что ли? Юк, аңа карама. Ул ир көйли белми. Аны Мәхмүт чигенә. Миндә кунып ятты. Ой, бәгыремнең гомере генә кыска булды. Машинага таптады үлде. Менә шушы Айсен мине күрсә чистый котырына. Как будто аның Мәхмүт чигән дию кергән. Ой, яхшы, иргә ярамаган, биргә дә ярамый. Әй, ну яхшы, сиңа сөйлим бит инде. Ай, кешеләргә авызына төшкәнне дә кабалмый. Баш рәте юк. Тише, девка! Стоп! Эй! Давай, давай, давай! Отлично! Сәлам, егет! Алло! Алло! Сәлам, брат! А я готовность номер один. Әзер, да. Давай. Все, көтәбез. Ждем. Давай. Э. Җиләк, шыңшыма әле, зинһар өчен. Йөрәгемә ярамый. Ә минем бабай гел шунда җырлый торган иде. Бабай, соң хан заманындагы бабаң синең шыңшымаса. Заманчасы беткән мәллә? Аларның җаны юк. Нәрсә? Җаны? Ничек? Үлгән? А! Җаны кайда? Җаны! Шыңшыма инде, зинһар өчен әйтеп торам, йөрәгемә ярамый, ә? Әйдә биибез лучше, ә? Әйдә. Минем аягымда басып торырлык та рәт юк. Соң, Арыдым. соң менә бит арыганны бетерә торганы бар. Әйдә, бер сәк, ә? Минем кесә буш булганы да менә шушы суга гына җитте. Соң бар бит, нигә аны, а? Алай дөрес түгел. Яра. Ах, тамам. Теге күркәгә кара әле. Ә? Төшендеңме? Бизнес-леди прямо. Шулайдыр. Бизнес-леди янында төн кунып чыккан мусор дигән. Абау инде. Сәнәктән көрәккә әйләнгән урам себеркесе. Слушай, ну логика синдә. Үзе көрәк, үзе сәнәк, үзе себерке. Ияләштер аны үзеңә. Так. Нәрсә дисең? Кесәсе буш кошка охшамаган, күзен тондырып кулсыз бандитка ябышканчы эләктереп алдым. Нәрсә, кесәсе тулы пятак димәкче буласың әллә? 5 тиен дә акча. Ну да. Пятак җыеп кайбер акыллы башлар миллионерга әйләнде. Ансы да хак. Әйдә бар, мине саклап утырма, минем кесә буш. Менә. Ярар. Ярар. Киттем. Операцияне ачык дип игълан итәбез. Хәерле кич, мадам. Исәнмесез, сэр. Сэр. Так. Рәхим итегез. Мин Тоха булам. Тоха? Да. Тоха. Ну, Тоха, Тоха. Тоха. Ну, Тоха. Ну, Тоха инде, Тахир булам. Нәрсә? А? Ничек? Аңладым. Алайса, мин Зөһрә. Вау, Зөһрә. Карагыз әле, Зөһрә. Юкка, ә сезгә берәр шәп әңгәмәдәш кирәк түгелме, а? Шәп әңгәмәдәш буш кул белән килми. Күрмисеңмени? Өстәлем буш. А, какие проблемы? Өстәл буш. Так. Не колесись, мадам. Виски, сэр. Мадам. Виски, так виски. Карагыз, мадам. Ә әйтәм, бәлки күңел ачарга миңа гына кайтырбыз, ә? Минем барысы да әзер: виски, кола, коньяк, кальян, мальян. А, Упс! Сусаганмын. А, ну, аңлашыла, аңлашыла. Сезгә? Миңа бит, миңа башта уйларга кирәк. Мин бит, Уйларсың, мин да? бит приличный хатын. Понятно. Шалтырый. Гафу итегез. Сөйләш, сөйләш. Алло? А? Нәрсә? Кем? А, мин әниләргә киткән идем, әйе, әни чакырып алды. Әни, әни, әйе, әйе. Чирләп торам ди. Кызым, ни? Идәннәрне, савыт-сабаларны юып алсаң әйбәт булыр иде. Ага. Кайчан кайтам? Бүген юк, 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 бүген юк. Иртәгә бәлки. Ә, бәлки, бәлки берсекөнгә. Нәрсә? Ничек? Син мине ишетмисеңме? Бүген дип. Ой, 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 түгел, бит татарча әйтәм. Эй, бар әле китәр моннан. Пешә, пешә. Пешү түгел, кайный җимеш, кайный. Көннәр бик кызу булырга охшап тора. Ире юкмыни? Ире? Нигә булмасын? Әнә бит телефоннан сөйләшә. Әнием авырый, мин бүген кайтмыйм, юам, җыештырам, сөртәм, ә теге бозау ышана. Андый ирләрнең бөтен булган акыллары шул. Әнә, нигә генә җитә. Ялганнар тыңларга. Данила Валерьянович, анда бер кыз килгән, белдерү буенча. Кыз? Чибәрме соң үзе? Әле бар, чакыр. Кесә ягы ничек? Әллә ни мактанырлык түгел. Бөтен булган байлыгы үзендә. Металл, шмотки, вак-төяк. Аның белән вакланып та тормас идем. Ну, бүгенгә ярап тора. Бөтен эшне майлап җайларга әнә шул виски җитәр төсле. Уңышларың белән ирләр янында авыз чайкасын. Ярар, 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 ярар. Әнә теге кызыйга да кара әле. Ошыймы? Бүтән чебеш кенә, син нәрсә? Менә шул чебешне дә үзеңә ияләштерергә туры килер. Ләкин аңа кагыласы түгел, яме, бала гына әле ул. Ярар, син бит беләсең, миңа мондый килькалар кирәк түгел. Минем вкуста... Сиңа акул. Ә бу балага кагылмыйсың, яме. Ярый, ярый, нәрсә? Абзыйларга саклыйсыңмы әллә? Анысы инде синең өчен. Ярар. Ияләштергәч, нишләтергә? Түгәрәк өстәл оештырырбыз. Прямой эфирдамы? Анысын күз күрер. Ярар, аңладым. Чебеш операциясен башлап җибәрәбез. Хәерле кич! Исәнмесез! Ничек хәлләрегез? Эш булмас. Тоха, Миңри. Тоха! Тахир! Тоха! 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 Таһир! Так, ну, нәрсә диим инде сиңа? Эш фронтын күреп торасың. Әллә ни юырга, җыештырырга, сөртергә. Ну, чисталык пөхтәлек саклар, анысы, әйеме? Так, монысы, хәзер. Так, разберешь, менә. Ни, кирәк ничек? Әйе. Так, ну, нары ни, кызганыч, хезмәт хакы бик зур түгел. Әйе, әйе, әйе. Ну, әгәр дә алай болай, премия кирәк дисәң, сөйләшеп була. Аңладым. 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 Это зря, син болай. Зря. Так, ну, что за вопрос? Эшлә. Алло, син әйтә. Эшкә урнашырга килгәнсең бит. Давай, работай, әйдә, эшлә. Әйдә, әйдә, бар, давай. Бигрәк каты чикләвеккә охшаган. Минем менә тешем үтмәс шикелле. Акча да төртеп карадың инде. Тәкъдим итеп карадым, кире какты. Әйтәм бит, бик каты чикләвек. Шеф! Анда сезне көтәләр. Ашкынып. Беләм. Көтсен. Анда сине савым сыерың көтә. Бар. Ыштансыз калдырганчы савым сыерын. Савырмын, савырмын, бик әйбәтләп савырмын. Ярар. Мин киттем. Так. На всякий случай. Да. Теге кызны үз канатың астына ал, яме? Кафега алып бар, берәр тапкыр кинога кереп чыгыгыз, яме? Ләкин аңа кагылма. Балакай, Ярар, аңлашылды. Опа! Әйтәм аны дөньялар яктырып киткән. Мине монда кояшы көтә икән. Че? Кагылма! Эшләвем бу. Миңа әйттеләр. Нәрсә әйттеләр? Әйттеләр. Син анда яшь кызлар белән чуаласың. В смысле, нинди яшь кызлар? А! Ул бит бала чага эшкә урнашырга килгән, ты че, а? Ну, синең кебекләр мужик булганда мин андый нәрсәгә, да, матур, да? Матика. Чё ты, кояшың, Әйтмә миңа ул сүзләрне. Нигә? Туйды. Ирең шулай иркәли идеме әллә? Минем башка сүзләр ишетәсең. Ярар, ярар, ярар. Телисеңме мин сиңа? Куянкаем дип әйтәм, а? Я, тиенкәем, бүрекәем. Ошыймы? Ошый. Бүрекәе бигрәк тә. Бүрек кенә диясе калды. Ну, ярар инде, не начинай инде. О, утыра. Ал чәчәк, гөл чәчәк. Ал чәчәк, кебек гөл чәчәк. Сине минем киләчәгем, Алла сакласын. Алло. Тоха. Өрәк күрдең, что ли? Тоха, безгә моннан китәргә кирәк. Конечно, китәбез. Срочно китәргә кирәк. Ул китәбез. Только моннан түгел. В смысле, моннан түгел? Генә китәргә кирәк. Нәрсә сөйлисең син? Чё, бүтән урын юк да. Ну, вот, выход так-то. Безгә монда барырга ярамый. Ничек инде ярамый? Бөтен Ярамый, ишетәсең, что ли? Реально, бүрекәем. Так, опа. Ты что такое? Че, че, мусор? Я вижу, что мусор, Марсель! Куда ты смотришь? Әйттем бит инде. Нәрсә әйттем? Надо бу алдан күзәтергә кирәк. Эй, син эшләргә килдеңме или что? Эшли бит инде. Күрәм, тизрәк эшлә. Так, гости уже, әйдә, давай быстрее. Шеф, борчылма. Шеф. Борчылагыз мине. Саклагыз мине, әйе. Давай, давай тизрәк, пожалуйста, ну, помогай, ну, давай. Все, давай, булган, нормально. Инвентарь бережем. Куда она такая? Барысы да без теләгәнчә барып чыкса икән. Мин киттем. За старшего. Заеду. Не надо, я его убрать. Туйды, өйдә утыр инде. Юк, булды. Сине тискәре куйдым. Минем өйгә керәсем килми. Ярый. Утыр шунда. Мин киттем, пока. Син нәрсә? Урамда йокламакчы буласың? Нинди йоклау инде хәзер? Таң ата бит! Кычкырма, кычкырма. Күршеләрне уятасың. Бар, кер, ял. Төнлә эшлисең бар. Миңа да китәргә кирәк. Бар, кит, мин бит сине тотмыйм. Синең баш өчен миңа җавап бирәсең, салага. Кемгәдер салаглар ошый. Син нәрсә, кызым? Үзеңә бәйләнгәнне көтәсеңме әллә? Көтмә. Ошаганга түгел. Үзеңне кызганып кына өеңә хәтле озатып куйдым. Бар, маҗара эзләмә, кер өеңә. Ярар. Керермен. Goodbye. Goodbye. Хәерле. Керәсем дә килми. Берсен дә күрәсем дә килми. Яша абый! Яша абый! Син кайда яшисең? Син кайда яшисең ул? Син, син, әйе. Әйе. Ә, теге урамда? Яша абый! Ал әле мине үзеңә! Яша абый! Мин синең керләреңне юар идем, ашарга пешерер идем, ә? Кызың кебек булыр идем, Яша абый! Ал инде мине үзеңә! Минем өйгә керәсем килми, үги әниемне яратмый. Әти эчә. Аңа берни кирәк түгел. Хатыны мине орыша башласа, мине якламый, аңа кушыла. Мине беркем яратмый бит, Яша абый. Үз әнисе булмаган кешенең бәхете юк икән. Аңа хәтта дөнья да үги әни була икән. Яша абый. Ал инде мине үзеңә. Син бит шундый йомшак күңелле, яхшы кешегә охшаган. Син гел елмаеп кына торасың, әйме, Яша абый. Ал инде мине үзеңә, Яша абый. Менә әгәр дә син минем әтием булсаң, син бит мине берәүдән дә рәнҗеттермәс идең, ә? Шулай бит инде, Яша абый. Яша абый. Син дәшмисең. Сиңа да кеше баласы кирәк түгелдер шул. Яша абый. Ә синең үз балаларың бармы? Синең балаларың бармы? Берәү? Вот это девчонка, по-моему, ее дочь. Безне бәхет көтәчәк. О! Мин яшим. Ну, мин дә яшим инде ул. Син генә түгел. Мин монда яшим. Монда? Да. Да. Мин ардым. О. Ой, Мин дә ардым. Мин керәм. Короче, давай, все, ял итәбез. Мин сине озаттым. Монда яшисең дә? Да. Все? Все, пока. Все. Давай, шалтыратышырбыз, короче. Давай, пока. Все. Пока. Мин киттем, я. Пока. А, Туфан. А? А? Давай, давай. Ау. Туфан. Ау. Кил миңа яшәргә. Мондамы? Да? Юк инде, шаярма, син нәрсә инде. Şu мин теге квартира. Мин теге квартира. Нәрсә? Мин теге квартира бар. Квартира бар. Ква- Квартира вариант. Вариант. Квартира вариант укып чыгара. Яра, яра, яра. Уйлар. Кеше белән куаныч. Тавышланма, тавышланма, әкрен, егыласың. Киләсең миңа. Уйлап бетерербез, сөйләшербез, яме. Бүгенгә все, пока. Сиңа уйларга кирәк. Уйларга кирәк. Син бит приличный мужик. Все, давай. Все. Не. Все уйла. Пока, все, давай. О, А, Туфан. нәрсә? Әу. Гел нормаль сөйләшәйек. Мин сине сөймәдем. Татарча әйтәләр. Мин сине Син мине сөймәдем. ә сөеп туймадың. Мин дә, ну бүгенгә җитә инде. Все, так. Безне бергә күрергә тиеш түгелләр, аңладыңмы? Менә монда күчләп карап торасың. Все, мин киттем. Алар да Сасуым, все, давай. Алар күрәләр, что ли? Ну? Зоха. А? Ну, так. Күрсәләр соң! Кулакка кычкырма инде, тавышланма инде. Ятасың хәзер. Ничек телим! Шулай яшим! Ну, ну, калай ярамый. Ничек телим, шулай яшим! Рәхәтләнеп яшим әле! Тавышланма инде, ятып утырасың. Алтын чәчәк! Ой. Ой, Зоха, мин чүп тардым. Да, мин дә арыдым, ул кайтып ял итәргә иде. Минем йокы Мин дә килә. шүпләп шикелле. Минем йокы килә. Мин дә килә. Алло. Алло, монда түгел шул, Нора. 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 Гөлнара! Син, О, син монда яшисең. Мин яшим. О, молодец. мин монда яшим. Давай. О, Син чыннан да миннән аерыласың димим да? вообще. Да? Әйдә алайса болай итәбез. Син миңа күченәсең. Мин сиңа, Әйе. ә син миңа. Ә мин сиңа. Йо, йо, миңа күченәбез. Да. Да? Да. Короче, синең менә бу квартираны сатабыз. Диңгезгә барып кайтабыз. Ул арада. Мин аңладым. Нәрсә аңладың? Син миңа кияүгә чыгасың. Ой, син менә. Тукта. Әйдә, син чынлап әйтәм. Да. Короче, фатирны сатабыз. Да. Минем егетләр документларны әзерләгән арада диңгезгә барып кайтабыз. Кайткач та сиңа машина, кызыл машина алабыз. Миңа кызыл кирәк. Да. Ә минем фатир үзәктә дүрт бүлмәле юристлар барысын да әзерләп бирә тиз арада. Ә? Диңгез, кызыл машина. Да, да. Да. Юк, Си, си, си. я так не могу. Ничек? Мин бит приличный хатын. Ну, это понятно. Миңа бит уйларга кирәк. Юк, син уйла, мин бит ашыктырмыйм. Мин башта уйлыйм, Тоха. Уйла, уйла. Мин башта уйлыйм. Так, башта ял кирәк. Аннары Башта уйлыйм. уйларга. Мин риза. Озак уйладым. Гөлнара, А? давай, короче, серьезно. Да. Тоха, ты что такое? Ну, Ты что? Нормально все. Кая керәсең инде? Мин арыдым. Мин дә арыдым. Все, давай отдыхай. Давай, давай. Рәхәтләнеп яшим әле! Тавышлама инде, теге мужик кайчаннан бирле күзәтеп тора безне. Әйтте бит безне күрергә тиеш монда. А, это баш, баш вообще нервовой. Башы? Мин уже Все, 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 давай. Все, пока. Тавышлама. Вот бүркәем. Алло. Алло. Как, ты понимаешь, что? Ай, чукракларның тормышлары рәхәттер да. Менә бу абыстайның фатирын саттырып, акчасын кесәгә салып куйсак, безнең дә тормыш рәхәт булыр иде. Фу, башлыйк, карай. Опа. Абый, Акиндос. Нәрсә? Исерек күзләрең белән мине бораулыйсың. Соңгы шешәңне алдым әллә. Зилә. Әйт әле, начар кеше мин, ә? Юк. Әйбәт кеше. Ник алай дип сорыйсың? Алай гына. Зилә. Әйт әле. Син менә минем белән яшәр идең, ә? Яшәр идем. Болай боегып басып торганчы яшәр идем. Алай булгач, ал мине үзеңә. Фәндәс. Мин бик карт һәм бик күпкә. Җүләр. Зилә. Мин сиңа чынлап әйтәм. Мин бүген бер грамм да эчмәдем. Да? Да. Хәзер чыгам шунда гына тор. Теге җылан кайтты да җыя әйберләремне күздән югал ди. Кая барыйм? Нишлим? Мин аның ни өчен сезне куып чыгарганын беләм. Ни өчен? Аның яңа бик кәттә хәбәре бар. Хәбәр? Әйе, үзем күрдем тәрәзәдән нәрсә сөйләшкәннәренә кадәр ишетеп тордым. Зур хәбәрме? Менә шул. Менә шушы хәбәр әйтә. Милли фатирны сатабыз. Кызым машина алабыз. Сине дә, кызыңны да куып чыгарабыз ди. Зверь. Зверь. Җылан. Җыланмы? Икегезне дә куып чыгарабыз. Теге вакытта алты елны шулай дия-дия минем дә фатирны саттырган иде инде ул. Ни, ни ул хатының сине исәнме, тереме дигәндәй. Хатын? Һа. Минекеме? Һа. Белмим инде. Хатын турында бер 5 еллап бер нәрсә күргән дә юк, ишеткән дә юк дигәндәй. Аерылышкан. Төпченмә син дә! Мин сиңа конкретно гына әйттем. Кертәсеңме, юкмы, бетте, китте, вәссәлам. Калганы синең эш түгел. А. Эчмәсәң? Эчмим. Ну, бакчамда булышсаң. Соң инде анысы инде. Тагын бер эшкә керсәң. Тагын бер эшкә? Ну, Касатик, мин бит синең үземнең инвалид пенсиясен ашатып ята алмыйм. Синме? Инвалид. Соң Зиләкәем, син бит әле. Кәгазьдә мин, кәгазьдә танышларны арып эшләттем. Зилә. Әйберләрне генә алып Балаңны биргәнне кая кунакчы булсын. Кызыңны кертмим үземне генә. Гомумән, мин бала-чага яратмыйм. Белеп тор. Үзеңне кертәм, кызыңны куш. Беләм, беләм. Син мужиклар гына яратасың. Мондагылар сөйләр инде, бер дә тик ятмагансың. Әйе. Тик ятмадым. Дөньяның артына тибеп яшәдем. Үкенергә калмады. Менә бит син япь-яшь килеш тә миңа кызыгасың. Ой, Фәндәс. Бездә ялкын бар әле, ялкын. Ярар. Бар, кер, Касатиков, җый әйберләреңне. Борчылма. Үзем генә төшәм. Әйе шул, үзең генә. Ой. Бар, җый, Касатик, әйберләреңне. Синең кебек ирләр җирдә аунап ятмый. Кил, кил, килеркән кил инде, килеркән кил инде, елмаеп кил инде, сагындым да. Ә миңа хәзер нишләргә? Кая барырга? Нәрсәгә дип яшим икән мин бу дөньяда? Минем өчен бу тормышның бер мәгънәсе калмады. Башта әнием ташлады. Хәзер инде менә әтием дә ташлады. Бәләкәй чагымда мине әнием кочаклап сөя, чичикаем син минем дия иде. Ә ул нәрсә соң дип сорагач, йөрәгем кыйпылчыгы дия иде. Ә менә хәзер мин әниемә дә кирәк түгел. Әтиемә дә кирәк түгел. Мин бит берәүгә дә кирәк түгел. Мине бит беркем яратмый. Беркем яратмый, мин берәүгә дә кирәк түгел. Берәүгә дә. Чөнки минем Филүс абый. Куркалар. Чөнки әниләре аларга көч бирә. Шифа бирә. Ә яфраклар җилгә ышанып аңа иярәләр. Аннан дөнья буйлап таралалар да җиргә төшеп тапталалар. Әнисез алар шундый кадерсез, шулай бит яшәп. Агачка да яфракларыннан башка күңелсез. Ул да ятим булып кала шул. Карале, Яшә абый, Яшә абый, әллә мәйтәм, күрше Халисә апага кереп карыйм микән, ул да бер ялгызы яши. Бәлки шунда янына мине дә кертер әле, шулай бит, Яшә абый. Ә сөйләшеп карыйм әле. Яша. Һаман да моңаеп утырасыңмы? Эх, Яша. Яша. Әйттем мин сиңа. Миңа. Йортка кер дидем. Ә син тыңламадың. Ә менә бандакс керде. Рәхәтләнеп яшәп ята. Эх, пешмәгән син, Яша. Точно рәтең юк синең. Исәнме, Фәридә. Саумы? Саумы, кызым? Хәлләрең ничек соң? Миңа нәрсә булсын инде? Укыйм, эшлим, йоклыйм. Үзең ни хәл? Әйбәт, кызым. Менә эштән кайтып киләм. Халисә апа әйтә инде, ат кебек эшли. Вагон бушаттык. Нәрсә булды сиңа? Юк, кызым, берни дә юк. Нәрсә булды, әти? Кызым, вагон бушатканда шушыннан нәрсәдер өзелгән кебек булды. Әти, бик каты авырттыңмы? Талый балам. Әти. Яндыра бит, кызым, талый. Талый. Әти, әти, скорыйга шалтыраттым, хәзер килеп җитәргә тиешләр, әти, син түз, яме. Кызым, балам, син кичер алсаң, зинһар, мине кичер инде, яме. Ярар, әти. Балам, әнием, кызым. Ярар инде, әти, әйдә Кызым, инде, әйдә. ишетәсеңме син? Әти, син белән генә күрмә инде, син кара дип уйлыйм, әти. Алар сине Фәндәс! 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 Монсын да алып киттеләр. Кешечә генә яши башлагач. Ир рәхәте күрергә язмаган икән. Кара әле, күрдеңме? Нәрсә диләр? Нәрсә булган икән, нишләгән? Белмим, миннән сораучы булмады. Ай Алла! Ай Алла! Соң, соң шулай буласы билгеле инде, әйе. Ат урынына эшләттең, бер хәл күрсәтмәдең бит инде син аңа. Әллә кайчан билгеле инде шулай буласы. Гөлнара да бу кадәр кыланмаган инде, әйе. Аның бу ишәктән башка да ашатучылары җитәрлек. Әнә менә бердән-бер җиргә достойный җиргә чыгып китте. Хәзер әнә диңгез буенда артларын кыздырып жаталардыр. Безгә инде ул адәм калдыклары. Ашатты, эчертте. Чүп кебек киендерде, алай да ярамады. Ике тиенлек тә рәхәт күрмәде инде, эт типкәсендә яшәтте. Әйе. Нәрсә әллә Эт көнләшәсеңме? типкәсендә яшәде. Ә? Әллә көнләшәсеңме? Сиңа бит достойный ирләр түгел, алкашлар да карамый. Әнә үзеңнекенә хатыннан хатынга чапты. Аллам, син әйткән җүләр телемне генә әрәм иттем. Әрәм итмә. Әйтәсең килмәсә әйтә. Кара әле, соң Фәридә кайткан иде түгелме соң инде? Атасын озата киткәндер. Әйе. Яхшы вакытта миңа ярар. Авыргач кызы карар дисең инде. Шул балага көне-төне эшләп бер ярдәм иткәнегез булмады. 14 яшеннән укый, эшли. Ай Алла, ай Аллам, бер тиенлек ярдәм күрсәткәнегез. Ярдәм итәргә иде. Нигә итмисең соң? Әнә бит фатир акчасын каерып торып аласың. Әллә без белми дип беләсеңме? Барысын да беләбез, беләбез, Халисә, барысын да. Алам шул. Әндәшкәем. Алам. Миңа да яшәргә кирәк. Бетте бәйрәм. Бетте. Бар әле. Халисәкәем. Бу касатигым исән сау кайтса да аның рәте булмас инде, имеш. Әйдә, кабак бөккәнне пешердем, шунда сөйләшербез. Нәрсә кыйкылдыйсың? Ай Аллам, Достойный ир иде, достойный! тычканга үлеп мәчегә көлке ди, әйдә. Эй Алла. Ярар, әйдә, белерсең. Әйдә, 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 кер, кер, кер. Нигә мине кире чакырдыгыз? Нигә кире чакырдыгыз? Фәридә. Синең яшәргә урының юк дип ишеткән идем, бу хакмы? Хак. Хак. Әйдә, уз. Уз, уз, рәхим ит, әйдә. Менә синдә, менә монда синең яңа фатирыңның документлары. Ачкычлары. Мин болар өчен кемгә күпме түләргә тиеш булам инде? Анысы үзеңнән тора инде. Барысы да үзеңнән тора. Тәти кыз. Я, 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 кызма, кызма. Кызма әле, ашыкма, Фәридә. Ашыкма. Дөнья шулай корылган. Система. Барысы өчен дә түләргә. Утны, газны күпме ягасың, суны күпме агызасың, барысы өчен дә түләргә. Син борчылма. Сиңа түләү кәгазьләрен китереп торырлар. Без бит сине бу эшкә юкка гына алмадык. Инде чамалагансың. Ә? Әгәр дә сезнең менә бу хәлләрегезне минем әтием белсә. Кстати, әтиеңнең хәлләре ничек соң? Сез әтине беләсезме әллә? Терелергә өмет бармы? Аңа операция булды. Ай-яй-яй-яй-яй. Сукыр эчәге шартлаган булган. Мин бу арада гел аның янында булдым, хәзер әкрен генә тернәкләнә инде. Абый, сезгә нәрсә кирәк соң, ә? Нигә мине монда тоткарлыйсыз? Мин бит сиңа татар телендә аңлашырлык итеп әйттем. Мин сиңа фатир бүләк итәм. Мин әкиятләргә ышанмыйм. Сез бит нәрсәдер яшерәсез миннән. Анысы хак. Яшерәм. Нәрсә кирәк соң сезгә? Җибәр! Җибәр! Сез нәрсә? Гел минем арттан күзәтеп йөрдегезме әллә? Әйе. Клубта беренче тапкыр күргән көннән алып күзәтеп йөрибез. Соң сез миңа гашыйк булдыгызмыни? Ничек кенә әле? Ничек кенә? Син бит бу дөньяның гөнаһсыз нәфис бөркеге. Сез мине сөяркәгез итмәкче буласыз инде, ә? Мин теләмим! Фәридә, ну кара инде шуны әйбәтләп, ә, тор! Фәридә! Әйдә инде шуны таптыра алмыйсыңмы? Әтиеңне кайчан чыгаралар? Сез бит йөрисез, Нигә минем тормышыма кысыласыз сез? Юк, шул кадәр яшерен информациямени, ә? Юк. Анализлары яхшы булса, киләсе атнага чыгарабыз, диделәр. Чыккач кая бара? Белмим. Сез Сезнең яшәр урыныгыз юк идемени? Юк иде, аның барыр җире юк хәзер. Үги анам безнең фатирны сатты. Безне куып чыгарды. Ә ул фатирда сезнең өлешегез юк иде инде. Юк иде шул. Әткәй бит аңа фатирга гына кергән булган. Ә хәзер, имештер, ул каядыр диңгезгә киткән, кияүгә чыккан, имеш. Ә үз әниең кайда? Белмим. Мин аның турында берни дә белмим. Шуннан! Дәвам ит, Фәридә. Көтәм. Үги аның сөйли иде. Имеш, әнием бик нык эчкән. Имеш, аны төрмәгә утыртканнар. Ләкин мин боларның берсенә дә ышанмыйм. Ышанмыйм. Ә ышанырга кирәк, Фәридә. Синең әниең чыннан да төрмәдә утырды, бер гаепсезгә. Сез әллә минем әниемне беләсезме? Кайда ул? Абый, кайда ул? Ашыкма. Ашыкма. Утыр. Тыңла. Син дөресен белергә тиеш. Әниеңне төрмәгә илтеп тыгучы үги әниең белән әтиең булды. Әтиең сезгә хыянәт итте. Нәрсә дип әйтим, аңларсыңмы, юкмы? Гөлнара әниеңнең документларын файдаланып, төрле афералар оештырды. Ну, судлар алып, кредитлар, кыйбатлы товарлар, кешедән зур акчалар әҗәткә алып, ну, барысын да ахырдан әниеңә түләргә калды. Аңламадым. Ә әниемнең документлары ничек Гөлнара кулына барып эләгә соң? Ну, анысы әтиеңнең яхшылыгы, ачык авыз, тиле баш. Ул вакытта синең әбиең бик нык кына авырый, һәм әниең сине алып аны карарга дип авылга кайтып китә. Хәтерлисеңме? Сине ала да авылга кайтып китә. Хәтерлим бугай. Менә, менә. Нәкъ шул вакытта әтиең сөяркәсен өегезгә алып кайта. Гөлнарамы? Әйе. Йә, ни диярсең? Әтиеңне гафу итә аласыңмы? Ул бит минем әтием. Хәзер авыр, мин аны ташлый алмыйм. Ул сине, әниеңне бер нәрсәсез калдыра. Син тотасың да гафу итәсең, ә? Әйе, тотам да гафу итәм. Хәзер бит инде барыбер үткәннәрдә казынудан мәгънә юк, абый. Ул инде үзенә тиешле җәзаны алды. Эй, тукта әле. Ә нишләп әле мин сезнең сүзләргә ышанырга тиеш? Сез боларны каян белдегез инде? Мин үги анаңны алдап, сезгә фатирыгызны кайтардым. Үзегезнеке түгел түгелен, тик яшәргә почмагыгыз бар. Дөрес, үги анаң үзе бу хакта әле бер нәрсә дә белми. Кияү күршенеке, фатир кешенеке. Бер айдан килешү вакыты узачак һәм кияүдән җилләр исәчәк. Кияү ул сез? Ә Гөлнарабыз кәкре каенда терәлеп калачак. Кайчандыр синең әниең шикелле. Я, ни диярсең, шат син моңа? Я, ник дәшмисең? Берни дә аңламыйм. Кем сез? Ник? Нигә берни дә аңламыйм? Аңла, Фәридә. Явызлык үз җәзасын алырга тиеш. Гаделлек бу тормышта бик кирәк нәрсә. Ну, мин граф Монте-Кристо түгел түгелен. Тик шулай да яхшы гына килеп чыкты шикелле, да? Син мине Әниеңнең иң якын дусты дип уйлыйм. Ул минем апамны үлемнән коткарган. Алар бер камерада утырган булганнар. Әйе, мин хәтерлим. Минем әнием бит врач иде. Әйе. Әйе. Кара әле, Фәридә. Әйт әле, менә әйтик, менә хәзер. Менә монда. Әниеңне күрсәң, таныр идең микән, ә? Таныр идем инде. Әлбәттә, таныр идем инде, абый.